Йорт хайваннары. Ат. Ат. Ат акыллы һәм игелекле хайваннарның берсе. Ул кешенең ярдәмчесе һәм тугры дусты. Ат бәбие колын яисә тай. Колын. Колын. Колын бик шаян һәм шук. Ул күп йөгерергә ярата. Сөт һәм үлән белән туклана. Сыер. Сыер. Сыер хуҗалыкта бик кирәкле хайван. Сыер сөт бирә. Сыер сөтеннән кеше күп тәмле ризык пешерә. Үгез. Үгез. Үгез зур һәм мөгезле йорт хайваны. Йорт хуҗасы үгезне печән, салам, чөгендер белән тукландыра. Бозау. Бозау. Бозау сыер һәм үгезнең бәбие. Ул сөт эчә һәм печән ашарга ярата.